MTV. Hayırlı kech dostlar. Efirde men Diana Tajiddinova ham Яшьлек тавышының резидентлары. Узган bayramlar bilan dostlar. Nindimi? Кичә бит 1 сентябрь белем bayramı иде. Уран тутырып, шәшәк тотып торган укучыларны күрмәдегезме әллә? Бүгенге чыгарылышыбызда шул хакта сөйләшербез. Киттек. Хәзер иң түбән баллар җыйган резидентыбыз белән сау булашабыз. Ни кызганыч, әлеге җырны тапшырубызда соңгы тапкыр карыйбыз. Хәзер нишлибез? Дөрес, Яшьлек тавышы тапшыруында яңа резидентыбызны каршы алабыз. Җырны яки җырчыны ошатсагыз, 1320 номерына аның кодын юллагыз. Карыйбыз. Şah üsken yarım, sağınıklar isime düşürem. Şeyim türkülerde, ayı zenger köklerde, ışıp aytam tuğan üsken jirge. Uramlardan uyunat yürügen, Яшьлеккә кайтыр идем. Шаугыр килеп үсекән чакларга бер кайтасы иде. Урамнардан уйнап йөргән Яшьлеккә кайтыр идем. Шаугыр килеп үсекән чакларга бер кайтасы иде. Авылым, авылыкайым, таныш һәрбер сукмагым, ялан тәпие кергән якларым. Урамнарны бер итеп, яшьтәшләрне үз итеп, уйнап үстек синең кочагында. Урамнардан уйнап йөргән Яшьлеккә кайтыр идем. Шаугыр килеп үсекән чакларга бер кайтасы иде. Урамнардан уйнап йөргән Яшьлеккә кайтыр идем. Шаугыр килеп үсекән чакларга бер кайтасы иде. Газиз туган йорткайым, бишек җырын җырлады әнкәйем. Бергә типсен йөрәкләр,
Birge uzsun ömürler Matır turmuş bәхет şatılığında Uğramlardan uyanıp yürügen Yaşlıkka qaytır idim Şalgır kilip üsüken şaklarga Bir faydası idi Uğramlardan uyanıp yürügen Yaşlıkka qaytır idim Şalgır kilip üsüken şaklarga Bir faydası idi Şalgır kilip üsüken şaklarga Bir faydası idi Тагын bir кат исегезгә төшерәм. Җырчылар өчен тавыш биргәндә 1320 номерына аларның кодын юлларга кирәк. Чираттагы җырны тыңлыйбыз, тавышлар юлларга онытмыйбыз. Hayırlı irde, görsünler. Hayırlı irde, Бәхет шишмәсенә туктап içtim суның салкынын, içtim учлап, içtim җырлап, бастым йөрәк ялкынын. Эх, бәхет шишмәсе, серле сиңа шишәсе, гашыйклар синдә кунак, агасын шуңа уйнап. Эх, бәхет шишмәсе, серле сиңа шишәсе, гашыйклар синдә кунак, агасын шуңа уйнап. Бәхет шишмәсенә карап теләдем теләкләрем, теләкләр кабул булыр дип ышанды йөрәктәем. Эх, бәхет шишмәсе, серле сиңа шишәсе, гашыйклар синдә кунак, агасын шуңа уйнап. Эх, бәхет шишмәсе, серле сиңа шишәсе, гашыйклар синдә кунак, агасын шуңа уйнап. Neçe kilo? 87. 2 kilo razısı yok sende yok bana ver. Бәхет шишмәсе шелтелеп таулардан түбән ага, монда кавышкан гашыйклар мәңгегә бергә кала. Эх, бәхет шишмәсе, серле сиңа шишәсе, гашыйклар синдә кунак, агасын шуңа уйнап. Эх, бәхет шишмәсе, серле сиңа шишәсе, гашыйклар синдә кунак, агасын шуңа уйнап. Шишмәсе, серле сиңа шишәсе, гашыйклар синдә кунак, агасын шуңа уйнап. Эх, бәхет шишмәсе, серле сиңа шишәсе, гашыйклар синдә кунак, агасын шуңа уйнап. Гашыйклар синдә кунак, агасын шуңа уйнап. Гашыйклар синдә кунак, агасын шуңа уйнап. Кызлар 1 сентябрь көнне бантиклар тагып, матур күлмәкләрен киеп мәктәпкә баруны яратсалар, егетләрдә мондый теләк юк. Алар бит кечкенәдән үк костюм, галстук киергә яратмый. Миңа калса, Альфред та шундыйлар рәтеннән булгандыр.
däle miňa, goý däle sen, hem goý däýrimsiň men. Goşan bizning gözler ışraşır, ikirek bir-birsin tabır. Miňa kirek seni ýyly golum, her şah senin yanında bolum. Miňa kirekmi şitkeşe, sen menim şinga oşmagan düşüm. Kökde bizning üçün yanar yıldızlar, birge kesişir yollar. Sezermişi öter yıllar, bu bari tik başımdagy oylar. Kökde bizning üçün yanar yıldızlar, birge kesişir yollar. Sezermişi öter yıllar, bu bari tik başımdagy oylar. Tik başımdagy oylar. Tik başımdagy oylar. Yıldızlar arasında izleymin seni, sen de şulay izle meni. Yürek tınışlanmay seni tapmasam, eğer men seni görä almasam, görsätirsin meňa ýoluňy, gine suzarsın koluňy. Men seňa indeşirmin, sen meniki diýermin. Kökde bizning üçün yanar yıldızlar, birge kesişir yollar. Sezermişi öter yıllar, bu bari tik başımdagy oylar. Kökde bizning üçün yanar yıldızlar, birge kesişir yollar. Sezermişi öter yıllar, bu bari tik başımdagy oylar. Tik başımdagy oylar. Yürek tiber senin üçün, bolar idin menim güçüm. Harşyk ýeneşemde bolsaň, endeş meňa ýylymny duýsaň. Regina Nur'ның «Birge bolyk» җырын ышатсагыз, 10-20 номерына 106 кодын юллагыз. Сезнең тавышларыгыздан Регинаның кайфы күтәрелер, тагын да матурак җырлар белән яшьлек тавышында катнашыр. Çiçekler yılmaya, emin senin karşında, emin senin kulunda, emin senin karşında, emin senin kulunda. Nerse bulur aytbelerim, dağını bir kod uçraşsak, dağını bir kod uçraşıp, bir-birine göz salsak, dağını bir kod uçraşıp, bir-birine göz salsak. Aman bir kıyarak, iki yürek orası, birbirinden ayrılmayık, bizge
иртә болында ак чәчәкләр елмая, ә мин синең каршыңда, ә мин синең кулыңда, ә мин синең каршыңда. Бергә булыйк өмергә, ә мин синең каршыңда, бергә булыйк өмергә, ә мин синең каршыңда, бергә булыйк өмергә. Беренче сентябрьдә тагын бер бәйрәм уздырырга киңәш итәм. Көзне каршылау. Әйе, бу көнне бөтен кешегә ял биреп, көзне каршыларга кирәк дип саныйм. Озаграк ял иткәч, көзге депрессиядә булмас идем. Гүзәл, сиңа минем идеям ничек? Ошыймы? Туган көнеңә бүләкләр алып килдек мул итеп, моңайма гомер уза дип яшәсин уйнап көлеп. Туган көндәге теләкләрне уеп сал сине күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал сине күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Хөрмәтле Рита, сезне чын күңелемнән туган көнегез белән котлыйм. Һәм әлеге җырны сезгә бүләк итәм. Һәр ел килә дә җитә ул туган көне дигән бәйрәм. Саулыгыны, бәхетеңне бирсен сиңа Тәгаләм. Туган көндәге теләкләрне уеп сал сине күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал сине күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көнедә барда теле изге матур теләкләр, кабул булсын чынга ашсын ихлас әйтелгән сүзләр. Туган көндәге теләкләрне уеп сал сине күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал сине күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Миңа калса сентябрь айы җәйге тартым. Көзге салкыннар алдыннан безне азрак кояш нурлары белән иркәләп, җәйне искә төшереп тора. Шуңа күрә минем аңа тиз үтмә дип җырлыйсым килә. Ринат та бит шулай дип моңлана. Гомер судай, яшыга, туктап тормый бердәй топына. Һич узмасын бер үк заялларга, матур үтсен иде тик шул гына. Һич узмасын бер үк
заялларга матур үтсен иде тик шул гына гомер үтмә үтмә гомер үтмә ашыгыплар бездән син китмә туктап ял ит сабыр тазгына күп түгел син болай да кыска гомер үтмә үтмә гомер үтмә ашыгыплар бездән син китмә туктап ял ит сабыр тазгына күп түгел син болай да кыска Bir tapqır seni Xuday bergen Tik bir gene bizge Bula gitken Yaşi bilib yaşik dünyalarda Kızıkmışa altın baylıklarga Yaşi bilib yaşik dünyalarda Kızıkmışa altın baylıklarga Gümür ütme, ütme, gümür ütme Aşıqıplar bizden sin gitme Tuktap yal it sabır tasına Kup tügülüsün bulay da kıska Tutup bulmay iken seni Uzıp gitip bulmay bilem indi Tik şulay da biraz akırın atla Şapma ömür şapma sin aşıkma Tik şulay da biraz akırın atla Şapma ömür şapma sin aşıkma Ömür ütme ütme ömür ütme Aşıqıplar bizden sin gitme Tuktap yal it sabır tasgına Kup tügülüsün bulay da kıska Ömür ütme ütme ömür ütme Aşıqıplar bizden sin gitme Tuktap yal it sabır tasgına Kup tügülüsün bulay da kıska Tuktap yal it sabır tasgına Kup tügülüsün bulay da kıska Kup tügülüsün bulay da kıska Статистика буенча 1 сентябрьне зарыгып көтүчеләр гомумән юк. Балалар аны мәктәпкә барасы дип яратмый. Укытучылар эш башлана дип, кемдер отпуск тамамлана дип, кемдер салкыннардан куркып. Ә мин яратам. Минем укытасым да юк, укыйсым да юк. Ашкыныпла язгы җил очып керде Чәчәкләр хуш исе белән синнән сәлам китерде Язгы җилләр, назлы җилләр Тик бәхет китерсеннәр, йөрәкләр бергә типсеннәр Язгы җилләр, назлы җилләр Безнең йөрәкләр аерылмый, мәңге бергә, бергә, бергә типсеннәр
Şeşlerimni tibrendire yazның nazlı Yarışqa hazırlanasın. Yok. Özüm için. Просто былай гына. Ничего себе булайгына. А ты крутой. Үйрәтимме? yazgı jiller nazlı jiller tik bәхет китерсеннәр йөрәкләр бергә типсеннәр yazgı jiller nazlı jiller безнең йөрәкләр аерылмый мәңге бергә типсеннәр Язның җылы сәхәр җаныга һәр йөрәк Как дела? Oui, bien, nous avons fait salam parce que nous avons besoin donc dans quelques minutes qu'on va faire donc me rappeler. Nous avons fait salam alors tout sali bon bani. Semses. Китерсеннәр йөрәкләр бергә типсеннәр язгы җилләр назлы җилләр безнең йөрәкләр аерылмай мәңге бергә типсеннәр назлы җилләр тик бәхет китерсеннәр йөрәкләр бергә типсеннәр язгы җилләр назлы җилләр безнең йөрәкләр аерылмай мәңге бергә типсеннәр Таң сылы 1 сентябрьне көтіп ала торган була. Жәй буе дусларны, классташларны күрми торгач, мәктәп сагындырайды дип искә ала ул. Экраннарда ак калфак җыры белән таң сылу. 3нче урынны яулаган резидентыбыз. Ой, әле бик еракта идек без, 70 чакрым җирдән килдек без. Ак калфакның тагылган чагы, ак калфакның тагылган чагы, туганнарның сагынган чагы. Җитмеш чакрым якын җир түгел, бер күрешер өчен килдек без. Ак калфакның тагылган чагы, ак калфакның тагылган чагы, туганнарның сагынган чагы. Оренбурдан мамык шәл алдым, алтын тәңкә бирдем жәлләни. Ак калфагымны төшердем кулдан, ак калфагымны төшердем кулдан. Безнең
дус ише белән ил тулган. Алтын тәңкә бик зур мал түгел, бер күрешү үзе әллә ни. Ак калыпакның тагылган чагы, ак калпакның тагылган чагы, туганнарның сагынган чагы, ак калпакның тагылган чагы, туганнарның сагынган чагы, туганнарның сагынган чагы. Шулай президентлар өчен ТМТV каналының рәсми сайтында тавышлар калдырырга була. Менә хәзер үк интернетка кереп тавыш куеп чыгыгыз. Чираттагы җырчыны тыңлыйк. Көмеш медаль иясе. Бер күрүдә гашык булдым мине сиңа, шушы көннән алып тыңгы юкы миңа. Күңелемдә син йөрәк ничек түзәр, күзләрем көндә сине эзләр. Син генә хыялымда, кайларда айырсам да син генә уйларымда. Син генә хыялымда, кайларда айырсам да син генә уйларымда. Сүнгән хисләрем дөрләп кабындылар, йолдыз булып күңелемнең күгендә. Никләр очрадың йөргән юлларымда, оныта алмам инде гомергә. Син генә хыялымда, кайларда айырсам да син генә уйларымда. Син генә хыялымда, кайларда айырсам да син генә уйларымда. Нишлим икән, нигә очраттым иркәм, син һаман да тик минем күңелемдә. Ничек тырышсам да онталмам сине, кил яныма, көтәм сине бүген дә. Син генә хыялымда, кайларда айырсам да син генә уйларымда. Син генә хыялымда, кайларда айырсам да син генә уйларымда. Син генә хыялымда, кайларда айырсам да син генә уйларымда. Син генә хыялымда, кайларда айырсам да син генә уйларымда. Син генә хыялымда, кайларда айырсам да син генә уйларымда. Кайларда айырсам да син генә уйларымда. Алсу һәм Илнар Гыйльмановлар өчен 1 сентябрь бәйрәм. Аларның кызлары мәктәптә укый, шуңа күрә алар бәйрәмне көтеп алалар икән. Ел сайын алдан ук әзерләнеп, чәчәкләр сайлап куябыз дип сөйләде Алсу.
Яшьлек тавышының беренче урынына лайык җырчыбыз экраннарда. Елмайуын көрсәм күкетә түгел, мин янымда тоям кояшыны. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясын иде назларыңны тоеп, бәхеттәмен тыю гомергә. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясын иде назларыңны тоеп, бәхеттәмен тыю гомергә. Бер сирпелеп карауларың җитә, йөрәгемдә утлар кабына. Хисләремнән бер аерма дип, күзләреңә карап табынам. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясын иде назларыңны тоеп, бәхеттәмен тыю гомергә. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясын иде назларыңны тоеп, бәхеттәмен тыю гомергә. Бәхетемне синдә таптым җаным, бер генәм син минем алтыным. Мәңге шулай хисләр суынмасын, бул бәхетем сүнемәс ялкыным. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясын иде назларыңны тоеп, бәхеттәмен тыю гомергә. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясын иде назларыңны тоеп, бәхеттәмен тыю гомергә. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясын иде назларыңны тоеп, бәхеттәмен тыю гомергә. Бәхеттәмен тыю гомергә. Белем көне белән котлап, көзнең беренче көне белән котламый калганмын икән. Сары күзләр бәхет алып килсен, дуслар. Күңелле яллар сезгә. Бүгенгә менә шулар иде. Мин Диана Тажетдинова сезнең белән сау булашам. Пока-пока.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.